исәнмесез? Соңгы вакытта, соңгы елларда Татарстанның халык шагыйре Роберт Миннуллинның бер төп кәсебенә әйләнгән һәм шундый иҗади бер гамәле бар һәм бөтен халыкка ярата торган, ошый торган һәм файдалы да булган бер кәсебе һәм һөнәре ул китап күрсәтү, китапны аңлату. Яңа гасыр каналында озак еллар буе китап дигән тапшыруда алып бара. Һәм гомумән китапны саклый, үзенең китапларын кайтарып та куя. Роберт әфәнде дөнья студиясына бик рәхәтләнеп чакырдык. Башкортстан турында китаплар хәтсез генә чыгып килә икән. Казанда да, Уфада дигән хәбәр бар. Менә алып килгәнсез. Иде беренче сөенче итеп дөнья студиясы аша хәбәр итик әле. Менә интернет аша бөтен дөнья күрәчәк бит. Беренчедән мен шуннан башлыйсым килә, Римзел. Сен инде мине китаплар буенча кәсепче дидең. Беренчедән кәсеп түгел инде ул минем. Күңел кушу буенча эшләнә торган. Аңлату тагы да шәбрәк бар яның. Пропаганда дигән сүз. Чынлап та Казан телевидениесеннән, ТНВ каналыннан мен 5 ел буе китап тапшыру алып бардым. 120 тапшыру эшләдек. Беренче 100 катнашты язучылар, төрле һөнәрияләр. Бер тапшыруда 1-2 булырга мөмкин иде алар, бит. Ну, төрлечә булды, анда минем формалар төрлечә булды бит инде. И меңнәгән китап күрсәттек. Яңа чыккан китаплар. Китаплар безнең Казанда гына чыкмый, Рәсәйнең, хәтта дөньяның төрле төбәкләрендә татар китаплары чыга. Без аларга игътибар иткән юк. Китап инде гадәти хәл ул безнең. Уфада чыгу гадәти хәл, Ижауда чыгу гадәти хәл, Самарада, тагын башка җирләрдә гадәти хәлгә әйләнде. Без аларның кыйммәтен дә, кадерен дә, әһәмиятен дә бик белеп бетермибез. Гомумән бездә китап турында сөйләшү юк. Менә мин шуңа уйлап, шуның өчен борчылып, мин шушы тапшыруны алып бара башлаган идем инде. Ләкин кызганычка каршы, бер газетада да бу китап турында бер генә рецензиядә, бер генә сүз дә искә алуда булмады. Бу тапшыру турында һәм ул китаплар турында сөйләргә булган. Китап пропагандасы бездә юк бөтенләй. Ни гаҗәп, үзе без инде китап сатылмый дибез, китап сәүдәсе юк дибез. Китап чыгу зур вакыйга бит. Һәрберсе зур вакыйга. Хәтта мин bir сүз әйтәм, сыйфаты ягыннан түбән, уртак ул үзешчән язучыларның китапларында мин күрсәтештердем. Чөнки китап барыбер кадерле, барыбер газиз, ул кала торган әйбер. Аның бит райондашлары бар. Райондашлары бар, авылдашлары бар, якташлары бар. Гомумән кызыксынучы бар. Әйтик, бер авыл турында китап чыккан икән, ул бит тарих дигән сүз. Әле Иманым Камил ул урта чагына чыккан кичкенә китаптан безнең зур галимнәребез ниндидер файдалы материал, факт, документ таба алырга мөмкин. Шулай бит, алар барсы да кала. Шуңа күрә инде хәзер инде ул тапшыруны мин алып бармыйм. Ләкин ТНВ планетадан аны күрсәтәләр, кабатлап күрсәтәләр. Атнага 2 тапкыр. Иртәндә күрәм мин аны. Иртәндә, кичкенәдә була 11 тулгач инде. Аннары хәзер инде бер кичкенә формат уйлап таптык. Манзара тапшыруында бер 5-6 минутлык кына яңа китапларын тәкъдим итәбез. Барып туры эфирдә. Туры эфирдә. Инде бу китаплар анда күрсәтелдеме? Юк, бу әле яңа китаплар. Беренчедән менә Башкортстан әдәбияты без бит. Башкортстандагы татар әдәбият турында сөйлибез. Татар шагыйрьләре турында сөйлибез. Менә Салават Рахматулла дигән шагыйрь бар. Ул Стәрлетамакта туган, Стәрлетамакта яши. Ул Галимҗан Ибраһимовның авылдашы Солтанмуратта туган җегет ул. Искиткеч талантлы шагыйрь. Аның инде Уфада беренче китабы чыкты татарча. Һәм бер балалар китабы чыккан иде. Менә моны Татарстан китап нәшрияты шушындай зур китап итеп чыгарды. Бу чынлап та зур шагыйрь безнең. Ләкин кызганычка каршы Татарстанда җүнләп белмиләр. Чөнки Уфада чыккан китаплар монда килеп җитми, тәнкыйть материаллары бөтенләй диярлек юк. Башкортстанда беләләр, Татарстанда белмиләр. Бу гаделлекме? Әлбәттә гаделлек түгел. Шуңа күрә мин аның шигырьләрен үзем соратып алып, сайлап, төзеп, киреш сүз язып, менә шушындай китап. Бу вакыйга булырлык татар шигъриятында бүгенге көндә вакыйга булырлык бер китап. Роберт Миннуллин карап чыккач һәм 500 битлек шигырь китабы булгач, бу чыннан да зур вакыйга инде. Бу бит бер язмыш. Әлбәттә. Башкортстанда туып үскән
шунда иҗат иткән шагыйрьнең бер язмышы һәм дөньяга үзенең милләтенә булган мөнәсәбәт. Һәм моны Татарстан китап нәшрияты Казан чыгарган. Мен Дамир Шакировка бик рәхмәтле, менә ул риза булып, үзе карап, менә шушының шагыйрлеген тоеп, белеп, менә шушыңа алынды. Нәшрияткә зур рәхмәт әлбәттә. Менә тагын бер китап, Марат Кәримов дигән безнең Башкортстанның халык шагыйре. Ул башкорт шагыйре әлбәттә, ләкин ул татар милләте бер вакытта да яшермәде. Татарча сөйләште, язды. Көчле сатирик, минем уйлыйм ул татар сатиригы, татар шагыйре дип тә әйтергә була аны. Әлбәттә, инде аның татар укучылары күп бит. Ул турыда сүз дә юк. Инде бик күп башкорт шагыйрьләрен татар шагыйре дә дияргә була. Ул турыда Равил Бикбаев белән Рами Гариповны да телебез, рухыбыз буенча татарныкы дип әйтергә хакым бардыр, әгәр дә мин укысам аны. Менә Марат абыйның Казанда бер китабы да чыкканы юк иде татарча. Менә шуны без төзәттек. Илһам нәшриятында аның менә шушы үзенең 85 яшенә, аның күптә түгел Уфада 85 яшьлек юбилей булды. Менә бу безнең президентыбызның матди ярдәме белән чыккан китап. Һәм бу 2015 елда быел Казанда әдәбият елында һәм Илһам нәшриятында чыккан. Дөнья күрде, мин аңа кириш сүз яздым. Марат абыйның иҗатына, тормышына азмы күпме үзем белгән шәйенде. Җыр телле шагыйрь өчен 300 битлек шигырь китабы. Ул шулай ук зур эш бит. Әлбәттә, инде мин аны чагыштырыр идем, менә безнең Шәүкәт Галиев бар иде. Юмор остасы, сатир остасы, аннары Гамил Афзал, Уфада бар иде, Тимер Арслан, менә шушылар дәрәҗәсендәге сатирик, юмористик шагыйрь ул безнең. Булдыра йөрибез, җыр гына йөрибез. Инде Казанны ярата, ул Казанга килә, рәхәтләнеп укучылар белән очраша. Менә тагын бер ике китап алып килдем мин. Аның берсе Ләйсән Кәшфинең Кызылтаң һәм заман әдәбияты дигән китабы. Ни өчен мин алып килдем? Менә бу китапта Ләйсән Кәшфинең Кызылтаң битләрендә язучыларга, шагыйрьләргә, гомумән әдәбиятка багышлап язылган мәкаләләре. Ләйсән Кәшфи үзе шагыйрә. Ул озак еллар Әлмәттә яшәде. Филология фәннәре кандидаты, әдәбият галиме. Ул башкорт әдәбиятында бик яхшы белә, татар әдәбиятында бик яхшы белә. Һәм менә Кызылтаң битләрендә ул даими рәвештә менә шушы бигрәк тә Башкортстанда яшәүче милләттәшләребезнең иҗатын пропагандалый. Һәм менә шуларны туплап чыгарды ул. Мин аңа бик рәхмәтле. Ул әдәбиятны тоя, ярата һәм белеп эшли үз эшен. Менә шуңа күрә инде ул бик зур эшли дип исәплим мин. Кызылтаң газетына да үзенә күрә матур билге дан бит инде бу. Менә Кызылтаң дигәннән, менә Кызылтаңны игътибар белән укып барсаң, ул искиткеч якты, кояшлы газета. Ул бер вакытта да әдәбият сәнгатьне ташламады. Ул әдәбиятка багышланган материаллар безнең язучыларыбызга, Татарстан әдәбиятына да инде бик күп, башкортка да өлеш чыгара. Менә бик күп әйберләр, материаллар биреп бара, менә безнең газетләребез, Татарстанда чыга торган газеталар, әдәби әсәрләрне бирүдән туктадылар. Булмас инде, улай ук бөтенләй. Не, ватаным Татарстанны укыганың бармы? Медиага кергән шәһри Казан белән сөйләшә. Татарстан яшьләрен укыганың бармы синең? Анда бер әдәби әсәрдә, бер шигырьдә бирелмәй ничә еллар буе инде. Бу үзләре тираж кимедиләр. Ничек инде әдәби әсәрсез газетаның тиражы кимемәсен? Әлбәттә кими. Аның өчен әдәби әсәрләр белән укучыны алдарга кирәк. Мин алдарга кирәк дигәнне инде матур мәгънәдә әйтәм. Шулай бит. Әдәби әсәрсез газетаны мин күз алдына китерә алмыйм. Менә шуңа күрә Кызылтаң газетасы бүгенге көндә татар газеталары арасында аерылып тора. Менә шушының укучыга якын булуы, әдәбиятка якын булуы, язучыларга. Ләйсән Кәшфинең китабы кайда чыккан? Кызылтаң үзе чыгарды аны. Кызылтаң үзе чыгарды. Менә узган елның ахырында гына анда Кызылтаң басмаханасы дигән үзләренең нәшриятләре бар аларның. Менә тагын бер Кызылтаң турында без күп сөйләшәбез бүген. Кызылтаңда Венера Мәҗитова дигән бер яшь ханым эшли. Илеш, Дүртөйле, Бакалы, Шаран районнары буенча үз хәбәрче. Ул
бик талантлы журналист һәм язучы прозаик. Аның проза китабы да чыкты. Менә монда башкорт һәм татар язучыларының яшь язучыларның семинары булды. Аның проза әсәрләре бик югары бәя алды. Менә ул үзенең якташларына багышлап Илешемнең данлы кешеләре дигән китабын бастырып чыгарды. Илешнең күренекле кешеләре. Алар арасында галимнәр дә, язучылар да бар, тракторчылар да, врачлар да бар, җырчылар да, бөтенесе дә. Менә мин аңа киреш сүз яздым. Менә шушы китап турында. Баксаң, бу китапны мин дә чыгарга тиеш булганмын икән. Чөнки бу кешеләрне мин үзем дә күбесен яхшы беләм. Кайсын якыннан беләм, кайсы авылдаш, кайсы якташ, кайсы белән бергә укыганбыз. Менә шушындый күренекле кешеләр турында безнең районыбызның юбилеена багышлап Илешемнең данлы кешеләре дигән китап. Тыңлаучылар, караучылар, көнләшмисезме? Бөгелмәнең данлы кешеләре, Чирмешәннең данлы кешеләре. Менә минем инде ак көнләшү 5 бүләкнең данлы кешеләре дигән китап, шундый татарча, рәсемле, кызыклы булса, ул зур горурлык булыр иде. Бар кай вакытта энциклопедия чыгарган районнарда бар, ләкин бу район ичендә энциклопедия өстенә чыгарылган бу. Әлбәттә, бу әдәби әсәрләр белән. Шуларга мин котлыйм Илешлеләрне һәм мондый эш белән шөгыльләнгән журналистлар. Минем киреш сүзнең исеме Илешләр мактаганны ярата дип атала. Рәхмәт. Бик яхшы шушы әңгәмәнең темасы да мактау һәм мактарга лаеклы да. Безгә мактарга кирәк тагы журналистикада эшләү һәр җиңел түгел. Татмедиа вәкиле буларак әйтәм, хәзер гәзитләргә, журналларга язылу бәяләре хәтсез генә. Ләкин кеше ташласа, милләтебез ташласа гәзит журнал укуны, телевидениедан татарча карауны һәм радиодан тыңлауны ташласа, бу милләт узакка бармый инде. Аның шул киләсе буыны ук бөтенләй ук хәтта татарчанысын белсә дә, әдәби, мәдәни, иҗтимагый, мәгънәле сүз ишетмәгәч, укымагач, аның бит берсе укыгач, икенчесе дә әтисе укый да анан улына бирә. Шуңа күрә безгә өндәргә генә кала. Менә шундый китапларны, мондый шундый гәзит журналларны Татарстанда күпме чыга безнең 20ләп журнал, дистәләгән гәзит. Башкортстанда да менә татар гәзитләрдә, башкорт басмалары да бар. Йоклап әйтмәскә кирәк, укырга кирәк дип, шуңа күрә без яхшы киләчәк телик бу мондый юлда йөрүчеләрне. Ахырда бер гади генә сорау. Роберт Миннуллин тагын китап чыгарган. Ул мыек астыннан гына дип атала һәм бик гламурный, һәрберсендә банкетта төшереп алган матур рәсемнәр дә бар, үзе дә шундый галәмәт. Бу инде тыйнаклыгын күрсәтә торган Робертның әсәрләре һәм бу бик тыйнак китап дип аңлыйм. Һәм минем беләсе килә, син моны Башкортстан вәкиле булма, Татарстан вәкиле буларак чыгардыңмы? Без бит Башкортстан китаплары булды. Мин тыйнак шагыйрьләрнең тыйнак китапларының инде икәнен белмим, ләкин менә ничек бар шулай менә бу минем ярым шаяру, ярым җитди китабым. Монда котлаулар, кинаялар, көлкеләр, монда әле минем бик күп мәзәкләрем дә бар бу китапта. Алар бер кайда басылмаган. Төрттергән җире бармы ул? Төрттергән җирләр дә бар, анда син дә бар, хәтта сиңа дә төрттергән җирләре бар аның. Һәр хәлдә менә бу китапны Алла сакласын, министрлар, президентлар кагылмагандыр бит андый. Юк, хәзер безгә кагыла инделәр без пенсия. Аларга кагылган шигырьләр юкмы? Бар, барсына да бар. Президенттан башлап бөтен таныш дустишләргә генә. Менә шундый мыек астыннан сөйләнгән сүзләр дә матур китап булып иләргә килә. Әлбәттә. Рәхмәт сезгә, Роберт. Хушлашыйк. Ярар, кадерле дуслар, рәхмәт безне тыңлаганыгыз өчен, караганыгыз өчен. Китап, татар китабы бар, балачак, татар китапсыз була алмый.